Мең яки меңле кабиләһе башкорт кабиләләре арасында көчле кавым буларак билдәле. Мең этнонимы мең ханынан барлыкка килгән дип исәпләнә. Сыңгыҙхан дастанында Сыңгыҙхан мең кабиләһе башлыгы ханаклыга мең хадаклы урдас бит дип мөрәҗәгать иткән. Галимдар фикеренчә, мең этнонимы кабилә башлыгы ханаклының мең хадаклы, ягъни мең уксылы гаскәр башлыгы булуы турында һөйләй. Ханаклы бей 14-нче буат урталарында үзенең халкы менән Уралга күскән дип исәпләй тарихчылар. Мең кабиләһен 7 ырыуга бүлеп карай галимдар. Кубау мең, Күлиле мең, Кыркөйле мең, мең, Меркет мең, Сыбы мең, Сарайлы меңдәр мең кабиләһенең тармактары. Улар төрки кавым. 1646 елда меңнеләрнең йере 11 кешегә бүленгән. Менә шул кешеләрнең арасында Әкимбет дигән кешеләр бар менә. 40 өйле меңнең йерләре шул Әкимбет дигән кешегә эләккән. Меңдәр күбеһенчә Дим, Өршәк, Сәрмәсән елгалары буйдарын, Кандыракүл, Аслыкүл араларындагы йерләрне биләй. Улар шулай ук Ык, Зәй, Минзәлә, Сөн елгалары буйдарында башка кабиләләр арасына һибелеп утырган. Ә инде йер бүлешүдә 40 өйле меңдәргә хужалык итү өчен иң яхшы йерләр эләккән. Меңнәр ырыу бит инде алар бик зур ырыу. 40 өйле, мына безнең дәүләкәннән алып, мына Уфа гатиклем булган Дим буендагы башкортлар 40 өйлегә керә. Мына атайым минем 1897 елга ине карт. Атайым ул әйтә торгайны, улым без меңнәр ел ырыу дип. 40 өйле ырыу. Мына атайым аны белә ине. Потому что атайым укымышлы ине, ул Атайымның мына мулла да булып торды. Башка мына муллалар үлгәс, атайымны куйдылар мулла итеп йөренә. Мына ул әйтү буенча мин аны белә инем электән үк. 40 өйле меңнең йерләре ул Ярыш тауынан башлап, тәк бина ябалаклы, иске ябалаклы йерләре кирип, Асылкүл йерләренә барып таштырган. Һәм Өршәк буйларын. Мең ырыуының бер тармагы ни өчен һуң 40 өйле мең дип атала. Исмәгыйль авылында указлы мулла Яхья Улатайның һөйләүләре буенча 40 өйле мең 40 ырыуны бергә берләштергән ырыу. 40 ырыуны 40 ырыу нәселен бергә берләшкән дип шулай аңлатты инде. Унан алынган миңа гарәп алфавитында язылган нинди нәсел ырыулары кергәне язылган. Асылкай, Алтын, Актүбәй, Әжекәй, Әбделмән, Байымбәт, Бәшәр, Байракай, Балгажы, Бәйтәк, Бухар, Дүвәрән, Зыякай, Юкә, Күсәк, Күзән, Кауды, Койка, Калмак, Кыргыз, Казан, Купай, Кындыр, Куян, Катау, Мыртай, Мөрсәкәй, Мырзакай, Сөяргыл, Сәрмә, Сурабай, Суаш, Сарт, Сәпрә, Үсәргән, Турна, Тирәкәй, Урман, Шәрип, Юлбарыс нәселләре кергән дип әйтелә. Меңдәрнең бер тармагы 40 өйле меңдәрнең үҙәге Иҫке Яппар, Яңы Яппар ауылдары һаналһа, Шишмә районының Иҫке Ябалаҡлы ауылы Ҡәнзәфәр бейҙең Дистан исемле улының ауылы. Ә инде Ҡаҙанғол Ҡәнзәфәр бейҙең Хәжәр улының төп ауылы иҫәпләнә. Раил Күзеев меңдәр араһында 764 араны теркәгән. Аралар 40 өйле меңдәрҙә лә бар. Ҡойҡалар дип әйтелгән, бына Исмәғил ауылында минең йәшәгән Ак инәйем бар, ак әбей инде, ак әбей дип әйтәләр, Мәғүзә Хөснетдинова 1902 елга. Уның әйтүләре буенча Ҡойҡа ул ат тоягынан эшләнгән амулет, биҙәнеү әйберҙәре эшләгәндәр инде. Тимәк, ат тоягы тиреһе яки ҡойҡанан эшләнгән амулеттар, биҙәнеү әйберҙәре бетеүҙәрҙән халыҡтың бер араһына исем бирелгән. Ҡойҡа ул ат тоягы, йә баш тиреһе. Үкенескә күрә меңдәрҙең ҡойҡа аралары был һөнәрҙәрен хәҙер юғалтҡан. Әммә хәтер исемдәрҙә һаҡлана. Мең ырыуы ҡойҡалар нәҫеленән тарихсы Рәүеф Мөхәммәтғәлин Дим буйы башҡорттарының фольклорын йыйған. Иҫке Шәрип ауылынан Ғәйшә Галинанан яҙып алынған Ҡотлояр бәйтендә меңдәрҙең тарихы асыҡ сағыла. Бәйеттә Ҡәнзәфәр бей булғандыр, барлыҡ еренен берләштереп, ул булғандыр ҙур түрә. Уның нигеҙ таштары Ҡалмаҡсура буйында, Оло күлдең буйҙары, эсәр һыуҙары булған. Донъя көткән шул ерҙә һис нужа күрмәгән, береһенән береһе матур өсәү булған ҡатыны, иң өлкәне матуры бүләк иткәндер уға
5 уланды батырды, 5 бармактай бердән булып батыр булып үскәннәр. Рәвәттергә караганда был йөрдәр әле Ябалаклы авылында бар, Калмак сура һәм Удынкүл буйлары дип әйтмә агайдар әйттеләр әле. Башкортстан рус дәүләтенә кушылгандан һоң 16-нчы буатта мең башкорттары үз йөрдәрен раслаткан асабалык грамоталары ала. Кабилә йөрдәре Нугай Даруга составында 1000 улусын барлыкка килтерә. 1646 елдагы грамотага ярашлы 1000 улусы 11 өлешкә бүленә. 40 меңдәргә лә йөреләгә ул мәлдә. Биләмәләр ыру башлыгы Ахымбәт Тәпәргулов исеменә теркәлә. Бүгенге көндә шул Әкимбәт нәселен зур шәҗәрә миндәдер дип менә уйлап утырам инде. Ошы Юан Тимир дигән картатайым була инде, Япти дип язылган инде. Шул перепис үткәргән сакта ошо төбәктәге переписте ул алып барган. Урыс кешесе менән инде. Менә шуның өчен мин бу шәҗәрәгә инде горурланам гына монда инде. Мин шәҗәрә эшләгәч шул Яхыяның туганы Сайфи Аднагылның туганы Сайфи Мөлек туганы Нугман туганы Мөхәммәд Лукман 6 малай, Япти карттың малайлары. Шулай булгас 6-һыла бит инде. Бер кешенең балалары. 40 меңдәрнең төп авылдарының бере Яппар. Әнвәр Әсфәндияров авылдар тарихи китабында был авыл турасында тәүге язма мәгълүмат 1780 елда, ягъни Күзәш Яппаров Асаба йөрдәргә татарларны ултырту документларында теркәлгән ди. Әмма халык хәтерендә тарих тәрәнрәк дәврләргә тоташа. Япар авылы 1500 елда нигез салган. Bundan 1 километр ураклыкта иске йорт булган. Так драгуннар яндыргандан 1275 елда. Так Түбән Япарга күчкәннәр. Бер авылның бер халкы Яңа Япарга, бер халкы Япар янбәгенә күчкәннәр. Так бу каберлек Япар Ягъфар улы 1484 елда, 1560 елларда үлде, вафат булды дип язылган. Авылга нигез халыусы Яппар Ягъфар улының кабере нәкъ ошо урында. Иске зыяратта икәнлеген аксакаллар электән белгән. Үкенескә күрә зыярат ташландык хәлдә, олы юл буенда һәм мал тапай уны. 1968 елда археологтар ошо таштың нәкъ Яппар бабайдыкы икәнен раслаган. Иң беренче иске йортта яшәгәннәр алар. Иске йортта бит яндыргас. Иске Япар, Яңа Япар, Япар янбәг 3 авыл бүленеп сыга. Шу мәлде ул халык менә ошо ниләр инде Яхия дигәне иске Япарда калган, тагын Аднагыл калган, Сайфи Мөлек монда Япарга күскән, Нугман күскән. Менә шулай итеп алар таралганнар. Әлшәй районында күп, Асылкүл буе авылларында бик күп бу нәселлек яшәй мөмкин. Алар бөтенләй 40 меңнәр, алар әдрәк кенә күскәннәр инде. Асылкүл буйларында безнең 40 Әлшәйләр инде икесе нәселлеккә керә. Алар күбесе менә Баяз авылы, Ташлы авылында Әлшәйдә яшәйләр алар. Меңдәр әлеге вакытта ла ата-бабаларыннан калган 15-нче буатта асабалык грамоталар менән ныгытылган биләмәләрендә көн итә. 40 меңдәр 2014 елда 40 мең оешмаһын оештырган. Оешма Дәүләкән, Шишмә районнарында яшәгән ырылдаштарны берләштерә һәм халыктың яшәү шартларын яхшырту, рухиятен ныгыту кебек эшләр алып бара. Оешмага 30 авыл халкы карай. 80 елны сырып киткәнем мин бу йорттан, Шишмәдә 10 автобаза дигән автобаза бар, шунда эшкә киттем, шунда шофер булып эшләй башлаганым. Шуннан трассага киттем инде моны газопровод Уренгой Помары Ужгородка Трубаузда. Аннан соң 84-тә шулар белән ярып эшләп йөреп инде тегендә Себергә киттем инде. Шуны әйтеп калды инде, улым йорт буш тормасын, кай шунда торырга кирәк дине сиңа дине. Йортны ташлама, нигезне ташлама дине инде. Менә шулай итеп кайтып кирдек инде шушы йортка. Шушы йортка кайтып кергәнлеккә инде мин бер йырда багышлап язгайным инде. Именно шушы йырга дип туган нигез дип атала инде. Йолдар итеккә
Күмәк хужалыктар таркалгас, авыл халкы не эшләргә белмәенсә бадап калгайны. Эшһеҙлек, халыктың авылдарды ташлап китеүе. Һуңгы йылдарда мәгариф сәясәте авыл тормошын 40-ка үҙгәртте. Әммә 40 меңдәрҙең Яңы Яппар халкы аптырап калмаган. Күптәр малсылык эшенә тотонган. Авылда колхоз беткәс, без кырга-сырга нитмәне, уйламанык та, ата-инәем янында калырга булдык. Улар безгә шу эш бияне бирделәр, шуннан безнең шул эш шулай башланды. Әлеге көнгә без былтыр 23 бия һаудык. Көненә 2 литр кымыз яһайнык. Шуның Дәүләкән районына, Әлшәй районына, Уфага заказ буенча, Шишмә районына сыгып атайнык. Дөресен әйткәндә, үзем алман субсидиялар, мен үземнең көчменән генә, үземә генә ышанып, дөресен әйткәндә, кул һунып, мин барырга ундай гадәтем дә юк, үземнең көчменән эшләргә яратам, дөресен әйткәндә. Гаилә менән эшләй улар. Авылда яшәр өсөн Себердәге эшемде ташлап кайттым ти, уның катыны. Кымыз пешерергә кайнам өйрәтте. Алардан күреп дәвам итәбез. Васытканы хатып алабыз инде. Васытканы хатып алабыз да шу күбене үтәсләп элеккесә башлайбыз эшебезне. Майда ала берсә. Яңы Яппар крестьян фермер хужалыктары ер тар тип тормай. Улар үзләренең һәм авылдаштарынан куртымга алган көтүлектәрдә мал асрай. Сәсүлектәр юк. Ашлык өсөн игенде, аттарга һолыны, иген үстерүсе хужалыктардан хатып алалар. Техникумда укыганда 25 малайнык. 25 малайдың мин бергәне генә 16 гына ветеринарный врач булып эшләй, калганнары Себердә. Полицияга эшкә кергәннәр, ветеринар врач булып эшләмәйдән. Авылларына кайтмалар, бүтә күпләре городта, Уфала, Себердә. Мин бәләкәйдән авылда калам дип ужайт үстем инде мин. Авылдан киткә килмәй. Авылда мал менә не инде мин. Мал яратам, малды үстерәбез, ашатабыз. Ал малай булгас авылда торып алга тиештер дип уйланам. 40 мең иҗтимагый оешма рәисе Филус Халиуллин да тик ултырмай. Ул йылкысылык менән шөгыльләнә. Мин башлаган сакта авылда күпләп ат асраган кеше юк иде. Ул мәлдә инде әйтергә кирәк, кымыз менән кәсепчелек итә башладык. Ул тиз акса китерә торган кәсеп иде. Мизгелендә генә, һунан инде аттың ите осур иде. Килә торгас, ат ите хәзер башмакты кыранда кыйбатланды. Мына инде бу әйтергә кирәк, экономик яктан курмага атка безнең бит тибендә йөри. Шул ягы менән без аттың курмаһында экономик итәбез. Иттең хакы инде аның хәзер башмак итнән дә кыйбатрак. Менә шул ягыла бер яклап бар инде. Ул мал карауның бер сире бар. Ул малды күп итеп атарга, бер төрлеһен атарга кирәк. Если төрле мал менән булашсаң икән, менә үзе ишек алдың менән булашканда инде лишний пособие хәзер дип аталар инде. Фермер түгел. Шуның өчен инде кем харыксылык менән булаша, 200-300 атарга, аны килемен күрәсәк, кем хайыр атар икән, иң беренче бер 15 һавын хайыры булды исә, ул хәлле, көчле хужалык дип атала. Дин буенда әвәлдән кымызсылык менән шөгыльләнгәннәр. 19-нчы буат адагында, 20-нчы буат башында был як авылларда Үҙәк Рәсәйдән килеп, йорттарда кымыз менән дәвалангандар. Шунан 3 бригад булган бездә. 3 бригад икәүһе кырда эшләр өчен атлар тоталар ине. Кырда эшләргә, хөргә, менә бүтә игенчелекне алып барыр өчен. Өченче конно товарная ферма тинәләр ине. Ул только бияләр тота, айгыр, бияләр и только кымыз эшләү буенча гына ине. Шундый вакытта менә күп ерләрдән инде киләләр, Москва, Ленинград, Средняя Азиядан кайткан кешеләр күп булды. Кымыз белән дәваланырга монда килүче кешеләр күп була торган. Оешма агзалары авылдарда мәчетләр һалдыру, төрле мәдәни саралар оештыру буенча күп эшләр башкара. Ягез әле кызлар, тальян гармун байрамдарын, мең мәргәне уксылар, көрәшселәр ярыштарын халык яратып өлгергән. Шишмә районының Иске Ябалаклы, Дәүләкән районының Соколовка, Фаридун авылдарында ошо оешма эшмәкәрлеге һөҙөмтәһендә мәчетләр һалынган.
Итке Ябалаклы авылы мәсете иман йорты гына түгел, ул тарихи музей да, китапхана ла. Унда балалар өсөн төрле иради түңәрәктәр дә оештырылган. Ике мәсет булган, авыл безнең зур булган, колхозлаштыру сорылары yetkәс, авылда үзенә бер генә колхоз булып, 3 бригада булган. Бүтән эшләрдә кул эше менә башкарганнар бүтән. Шунысы халыклар күп булган. Мәсеткә йөрү турында бигрәк тә мәгълүматлар бар. Ошо ике мәсеткә халыклар хыймай торган булганнар. Алар инде ошо ишек алдында тәбәйтә тышта да шулай байрамнарны үткәргән вакытта бигрәк тә тышта мәсет исендә туп-тулы халыклар бүтәнеһе юмаларга, безнең изге байрамнарыбызга матур итеп йөреп, шулай йөргән булганнар. 40 өйле меңлеләр борындан көсле көрәшселәр дә. Бында әле лә милли көрәш батырлары тәрбияләнә. Япар карттың 2 малай булган. Алар инде Әзекәй мен Заякай дип исемнәрен беләбез тарихта. Мына шул нәселлек бит инде кондор нәселе, шул кондор нәселләренең бер бармагы тура Япар карттың нәселе Салимов Фәнис бар кондор нәселләре. Мына шуларның инәйләрнең йортындабыз. Белүебезчә инде Япар авыллары, Иске Япар, Япар Янбәге, Яңа Япар авыллары, алар инде Салават ихтилалыннан һуң Иске йорт яндырылган, таркалган, мына шу 3 авыл барлыкка килә. Салават ихтилалында безнең кондорларның нәселе Япар карттың yeәне Азнагыл дигән кеше Салават ихтилалында катнашкан. Ул инде менә безнең дин буе башкортларын җитәкләп, ул инде безнең бүген белгәнсә Алпамыша дип атала. Әниә инде аны Алпамыша дип аны Алпамышага тавында йөрләгәннәр калкулыгына. Аны не хөрмәт иткәннәр. Бу менә Салават ихтилалыннан һуң драгундар килеп авылды яндыргас, Алпамышаны тотып калыкка утырталар. Аның катынын Сәлимәне инде хөңгөләр белән кадап, күтәреп алып барып, димгә батырып үтерәләр. Калган авыл халкын Зәңгәр күл дигән авыл була, күл була, зур чиста күл әллә бар. Ул шул мәлдән һуң ул халык күлгә әйләнә. Шунда безнең халыкты вис үтереп күлгә ташлайлар. Без ул Алпамышаны, Сәлимәне, чтобы безнең дә буын дип әйтәйек, киләһе буында, чтобы аны хөрмәт итсен. Без менә шу безнең йыенда аның Алпамышаның кубогын булдырдык. Ул кубок инде менә шу дин буе көрәшчеләре арасында гына уйнатыла. Харыклар, бүтән призлар төрле яктан килгән көрәшчеләргә бирелә. Кубок инде безнең түрке менә шу безнең дин буе авылларындагы көрәшчеләргә тапшырыла. Безнең авылдан шу кондор нәселләре безнең туганнар бит инде, без кондор нәселеннән анда электән көрәш белән заниматься иткәннәр бит инде. Безнең Кирәй бабайларына шуннан менә кондорлардан Сәлим Гариев, Фәрит агай, аның балалары Фәнур, Янурлар көрәштеләр, әллә көрәшәләр. Шуннан минем агай бер туган Сәлим Закван һәр вакыт көрәшеп беренче урын алып йөрүне. Әле инде менә безнең нәселдән Фәрвәз туганым һәр ничәмә еллар көрәшеп тирә-якларда беренче урын алып йөри. Безнең кондор нәселенең данын тота көрәш буенча. Yürümey buykayları kırsını taş. Yürümey buykayları kırsını taş. Меңдәрнең биләмәләрендә Минзәлә өйреннән килгән сарайның мең башкортлары ла кирдәш булып нигезләнгән. Мең башкортларның халык йыры булып итәпләнгән Юрмый буйкайдары йырында шул тарих сагыла. Шулай ук 18нче буатта йөрдәр атабалар кулыннан китә башлаган мәлдә Шарлы урман йыры иҗат ителә. Меңдәрнең күп кенә урмандары, йөрдәре урыслар кулына күсә. Ул урманды хәзер
Шаровка орманы дип йөртәләр. Бәрәкәтле ердің ҡото ошо ердә йәшәгән кешеләр ҡулында. 40 мең иҗтимагый оешма ағзалары халык кәсептәре һәм рухи ҡиммәттәр аша ауылдарҙы һаҡлап ҡалыу мөмкинлегенә ышана һәм киләсәктә ошо юҫыҡта эштәрен дауам итмәксе. Улар үҙҙәренең хужалыҡ итеү һәм йәшәү тәжрибәһе менән башҡа милләттәштәребеҙ менән ихлас уртаҡлаша. Меңдәрҙең Өфөлә уҙғарылған 3-нче йыйынында ла һүҙ шул хаҡта барҙы. 2017 йылда республика ҡымыҙ эшләүселәр конкурсла нәҡ 40 меңдәр ере яңы яппарҙа уҙғарылғайны. Ауылда инде халыҡ бүгенге көнгә ярашлы итеп, донъя күҙәтеп әйтергә кәрәк. Башҡорт халҡына ярашлы итеп, үҙ аллы, үҙ ишек аллы дип әйтәйек. Личный подсобный хозяйствоны занимаемся. Мына ошо халыҡтың ишек алдында 1000 ярым баш мал бар. Бу ат һыйырмалы. Ауылда эш юҡ дип бер кем дә зарланмай. Һәр бер ихата техника менән тора. Мына ошо малды инде әйтеп ҡарағанда 60 единство техника бар. Халыҡтың ишек алдында 60 трактор дип әйтер икән, ябай ғына телдә әйткәндә. Мына ошо ауылдан 3 кеше ит етештереү менән мәжбүр. Алар инде күмәртәләп дип әйтергә кәрәк. Атнаһына 6 көн көндә берәр машина ит сығарыла ошо ауылдан. Һәм әйткәндә яңа барган дигән түгел, Дәүләкән районы, Әлшәй, Шишмә районы авылларына йыйылып, мал шунда эшкәртелеп, мына шунда Уфага китә. 10 гаилә һыйырмалы, мына һөт, ҡаймаҡ, творог йыйып халыҡтан тоже Уфага китә. 10 гаилә, 10 машина. 5 гаилә инде күмәртәләп ҡымыҙ етештерә. Был инде тоже баларға сыҡҡан ғаиләләр дип әйтергә кәрәк. Мына ошо халыҡ ошо ауылдан иртән сәғәт 5-тән башлап һығылдырып машина тиеп товар сығаралар. Мына нәмә дип әйтергә? Булар товарҙы һатып, алып ҡайтып халыҡҡа аҡса бирә. Мына шулай булғас, минең ауылдың киләсәге бардыр дип ышанам. Ҡоръятмаҫ ауылында беҙҙең Башҡорт ауылы, шул 1000 арыуы халығы йәшәй, балалар баҡсаһы асыу. Бөгөн көндө беҙ балалар баҡсаһы астыҡ. Район хакимиәте башлығы сразу хупланы һәм финанс бүленде. 1 миллионнан артыҡ. Беҙ быйыл матур тантаналы шарттарҙа балалар баҡсаһы Ҡоръятмаҫ ауылында астыҡ. Икенсе һорау, Сапай тигән ауылда, беҙҙең Башҡорт ауылы, һыу проблемаһы тора. Бөгөн көндө проект документлары һыуға заказать ителгән, түләнгән, һыу үткәреләсәк. Клубларҙы ремонтлау, мәктәпләрҙе ремонтлау, юлларҙы ремонтлау, төҙөкләндереү, бөтөн мына шул саралар алып барыла. Бөгөн көндө беҙҙең теге ташландыҡ хәлдә бер Башҡорт ауылы ла юҡ. Барыһында юллары әйбәт, газ кергән, клубтары бар. Алаҡы һуңғы йылдарҙа ғына алайыҡ, мына беҙҙең Ҡаҙырғыл ауылында клуб ремонтланды, Иҫкемрәҫ ауылында клуб ремонтланды, Шулуҡ Сапай ауылында быйыл опять клуб ремонтланды, бик ҙур аҡса бүленеп. Ил күргәнде ир күтәрер ти халыҡ мәҡәле. Ауылдарҙағы әлеге мәлдәге иҡтисади ауырлыҡтар да ваҡытлыса. Уларҙы тик үҙ еренә ереккән ир-азаматтар ғына еңеп сығасаҡ. Мәҫәлән, 1000 һаҙаҡлы Урҙас бейварифтары, 40 өйлө меңдәр һымаҡ. Бәләкәйгенә бүртәт әкерене юртау, әкерене юртап күп ерҙәр үтәү, әкерене юртап күп ерҙәр үтәү. Ашағандар бөтәү, кейгәнедәр туҙау, тату йәшәүҙәргә бит ниетәү.
яшәү дәргә бит ниятәү гелегеләмәй томандары асылмай бер йырламай әрнүдәре басылмай